Эфирда хабарлар программасы исәнмесез, студияда мин Адилия Бирханова. 22 декабрь Россияда энергетиклар көне буларак билгеләп үтелә. Шул уңайдан Зейгрысында Шелтер компаниясе җәмгыятендә тантаналы чара узды. Район башлыгы энергетика тармагы хезмәткәрләрен һөнәри бәйрәмнәре белән тәбрикләде. Энергетиклар көне уңаеннан Шелтер компаниясе җәмгыяте хезмәткәрләре котлаулар кабул итте. Коллективка төрле өзеклекләргә юл куймыйча эшләүләре өчен район башлыгы рәхмәтен белдерде. Намуслы һәм нәтиҗәле хезмәтләре өчен кайберәүләр төрле дәрәҗәдәге мактау грамоталарына һәм рәхмәт хатларына лаек булдылар. Зейнең куәтле предприятиесе Грызда эшләүчеләр дә энергетиклар көнен билгеләп үттеләр. Оешма директоры Дмитрий Прохоров узып баручы елга йомгак ясады. Алар илнең энергетика базарында лаеклы урын тоту белән бергә районның социаль-икътисади үсешенә дә зур өлеш кертәләр. Бу көнне барысының да хезмәте югары бәяләнде. Қарлы мотор кышның да үз тискәре яклары бар шул. Урам җыештыручыларда кар чистарта торган техникада көрәп өлгерә алмый, ул һаман явып тора. Бүгенге көндә шәһәр урамнарыннан кар чыгару эше бара. Карлы урамнардан безнең репортаж. Зейнең Никифоров урамы техника кар чистарту белән мәшгуль. Озак көттөреп килгән кыш соңгы арада үзен күрсәтә башлады. Коммуналь хезмәтләр, юллар җыештыручылар төнге 12-дән үк эшләргә мәҗбүр. Со мной здесь работают грейдер, МТЗ, погрузчик и 5 КАМАЗов. А так в основном по городу единиц техники 16-17. Убираются все улицы. Юллар, тротуарлар, аннары мәктәп, балалар бакчаларына керү юллары да кардан арындырылачак. Шәһәр үзәгендә дә техника эшли. Халык үзе дә кулларына көрәк алып, шәһәрне чиста итү өчен тырыша. Яңа шәһәр урамнары да әкренләп кардан чистартыла. Көриләр, эттерәләр, төяп чыгара баралар. Тагында тизрәк эшләр идек, юл кырыендагы машиналар камаучаулый ди хезмәткәрләр. Вот только одно мешает, вот машины, которые вставляются на ночь. Затрудняет уборку снега. Бердәм тырышлыкның уңай нәтиҗәсе узак көттермәс билгеле кар чистартучы техника әкренләп калган урамнарга да керәчәк дип ышандыралар. Нишләп урамнар кардан чистартылмый, техника эшләми дип зарланучыларга сабырлык телисе генә кала. Адилия Бирханова, Александр Тимофеев, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре. Зейдә чыршы сату нокталары эшли башлады. Аларны 35-нче бистәдәге Никифоров һәм Тавлин урамнарыннан сатып алырга була. Шулай ук яңа шәһәр тукталышында да махсус урын барлыкка киләчәк. Урман гүзәлләрен кисә калынлыгына карап, зурлыгын 1 метрдан 2 метр ярымга кадәр алырга мөмкин. Зейдә яшәүче Сергей Сергеев ел сайын бәйрәмгә чыршы куеп гаиләсен сөендерергә ярата. Хәзер дә 2 иң матур яшел бикәне сайлап машина арбасына салды. Ә быел нарат алырга булган. Аларның хуш исе балачакны искә төшерә ди ул. Не хочу ставить искусственную, потому что не пахнет она Новым годом. Вот из детства это вот елка, мандарины, вот этот вот запах, игрушки самое главное вот. Зейдә чыршы базарлары эшли башлады. Никифоров урамындагы сату ноктасында наратлар гына тезелеп тора. Шулай да сайлап алу мөмкинлеге зур. Иң матурын, копшысын сатып алырга була. Чыршылар исә җылы өй эчендә озак тормыйча ылысын тиз коя ди сатучылар. Сатабыз наратларны, чөнки чыршылар өйдә бик начар торалар. Наратның ылыслары әйбәтрәк тора өйдә. Харис Гыйззәтуллин тормыш иптәше белән үзеннән дә озынрак наратны сайлап алган. Ел сайын бер җылда калдырмыйбыз. Потому что ул безгә дә әйбәт, балаларга да әйбәт. Праздник есть праздник инде. Кисә калынлыгына карап, зурлыгын 1 метрдан 2 метр ярымга кадәр алырга мөмкин. Быел нарат агачларының бәясе 600 сумнан башлана, зурраклары 1800 сум тора. Өйгә агач куярга теләмәүчеләргә нарат ботаклары тәкъдим итәләр. Үзләре композицияләрдә ясап бирәләр. Шимбә көнне шулай ук яңа шәһәр тукталышында чыршы базары барлыкка киләчәк. Алар яңа елга кадәр эшләячәк. Адилия Бирханова, Юлия Казамарова, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре. Ә кайберәүләр ясалма чыршыларны өстен күрә. Шуларның берсе Мирный бистәсендә яшәүче Нәзирә Смирнова. Ул ел сайын яңа ел бәйрәменә 30 елдан артык тарихы булган Совет чорындагы чыршысын бизи. Уенчыклары да шул вакытлардан сакланган. Хуҗабикәнең истәлекле бәйрәм символы һәм уенчыклар коллекциясен безнең төшерү төркемендә күреп кайтты.
яңа ел алдыннан һәрвакыт шулай ине моторларга тырышабыз. Уенчыклар хәтта чыршысы җимелдәп торган мишуралары да совет чорыныкы. Бик купшы булмаса да Яшелбикә һаман үзенең моторлыгын югалтмаган. Нәзирә Смирнова яңа ел чыршысын совет чорындагы уенчыклар белән бизи. Зур малай тугач алдык үзебезнең культура магазиныннан Ленин урамындагы. Шуннан ук истәлек булып калды. Һаман яңалар чыкса дагы аласы килмәде. Яңаны элекесе үпкәләр сыман булды. Төрле төстәге пыялашарлар, кәнфит, әле тагын күркә, гөмбәләр. Еллар буена тупланган уенчыкларның ниндиләре генә юк. Нәзирә ханым һәр уенчыкны кадерләп, кагаз тартмаларда саклый. Балачак хатирәләрен яңартып, аларның һәр кайсы турында озаклап сөйли ала. Шүп савыты янында ташлап калдырган пыяла уенчыкларга да икенче гомер бирә. Шүп тартмасы янында бик аккуратный, бик матур кыягаз тартма күрдем. И кояшта ялык инесе китер күренә. Карасам, кемдер чыгарып куйган. Ташламаган, шүп иттереп. Кем булса да күреп алсын дип уйлаган. Чыршы төбенә өелгән кары да балачактагы кебек кадерләп сакланган бәйрәм символларыннан җылылык бөркелә. Нәзирә Смирнова изге теләкләр белән яңа ел сәгатьләре сукканын көтә. Киләсе ел безгә шул в первую очередь Апкисын безгә тынычлык, сугышлар бетсен берүк. Я Рабби, сугышлар бетсен. Кешеләр тынычлансын. Адилә Бирханова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре. Юл инспекторлары балаларга игътибарны арттыра. Профилактик операция каникул вакытында балаларның травмалар алу куркынычын кисәтү максатында оештырыла. Чөнки балык булмаганнар катнашында булган аварияләр саны уйланырга мәҗбүр итә. Инспекторлар Зей юлларында кышкы каникуллар акциясы үткәрә. Агымдагы елның 11 аенда республика буенча 401 юл транспорт һәлакәтендә 10 бала үлгән, 430 җәрәхәтләнгән. Зей юлларында балык булмаган балалар катнашында 2 авария булган, аларда 3 бала зыян күргән. Дәүләт автоинспекциясының Зей бүлеге хезмәткәрләре әйтүенчә, бигрәк тә транспорт чараларында балаларны саклык җайланмаларын кулланмыйча утыртып йөртү аяныч хәлләргә китерә. Машина йөртүчеләрнең пассажир балалар өчен икеләтә җаваплылыкка булуларын онытмаулары мөһим. Шулай ук көннең караңгы вакытында киемнәрдә яктыртучы элементлар булу кирәк. Транспорт хәрәкәте күп булган урыннарга якын җирләрдә тавышу, уйнау да катгый тыела. Күп балалы гаиләләр район күрке моңа өстәп әле алар хезмәт сөючән тырыш булсалар бигрәк тә горурлык. Югары Баграж авылында 5 бала тәрбияләп үстерүче Ирина һәм Михаил Кондратьевлар гаиләсе турында булыр киләсе сюжетыбыз. Давайте сегодня бельш приготовим. Сейчас будем мясо резать, картошку. А Максим у нас будет лук чистить. Бу йортта һәр вакыт татулык хакимлек итә, аннан һәр чак җылылык бөркелә, бала чага тавышы тагын да ямисти. Югары Баграж авылында яшәүче Кондратьевлар күпләргә һәр яклап үрнәк. 5 балага гомер биреп, бүген 4 онык кадер хөрмәтендә яшиләр. Күпләп мал-туарын, кош-кортын үрчетәләр. Илдә барган вазгыяттан Кондратьевлар да читтә калмаган, чөнки туганнары шунда. Ирина ханым СВОдагы авылдаш егетләргә банкаларга тутырып тушенка, кайнатылган сөтен мул итеп җибәрә. Как-то один юноша приехал в отпуск с СВО. Я ему передала гостинцы. Он повез к ребятам. Они говорят, вместе вот сели и одну банку за раз мы съели. Такая, говорит, вкусная. И вот у меня загорелось желание варить сгущенку и отправлять на СВО. Өйдә капларга тутырып посылкалар әзерләтеп, эшеннән кайткач кичләрен авыл мәдәният йортына маскировка шелтәре үрергә дә йөри. Әле тагын буш вакытында хәрбиләр өчен химия костюмнары да тегә. Такой же костюм отправили племяннику. Вот он нам отправил голосовое сообщение, что очень ему понравилось, что он очень благодарен нам. Һәр эшкә өлгерә, барсына да җитешә, кулыннан килмәгән эше юк Ирина Константиновнаның. Балаларын да кичкенәдән эшкә өйрәтеп, үзләре үрнәгендә тәрбияләгәннәр. Бу гаиләдә һәр туган көн үзе бер бәйрәм кебек. Иң мөһиме биредә җылылык һәм татулык саклана. Адилә Бирханова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре. Басма матбугатка язылуның санаулы көннәре калып бара. 2025 елның 1 ярты еллыгы өчен Зей факлары һәм Новый Зей район газеталарына тиз арада язылып калыгыз. Шуның белән бүгенгә әзерләнгән хәбәрләр чыгарылышы тәмам. Мин сезнең белән сау булашам. Сау сәламәт булыгыз.